Казанда «Слово пацана» фильмын төшерү өчен кастинг үткәрделәр. Халык канәгатьсезлек белдерә. 90-нчы еллар җинаятьләрен геройлаштыру дөресме? Эфирда тәнү тас тапшыруы студияда Алмазафият исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Рафил әфәнде, ни өчен инде төшергәнчү кастинг этабында ук әлеге фильм шундый каршылыклар тудыра икән җәмәгатьчелектә? Сез ничек уйлыйсыз? Biz хәзер күрсәтәбез Казанның нинди ягын. Кирәкме икән бу дип уйлап торамын. Минем уйлаганча кирәкми. Ләкин фильм бит инде ул чынбарлыктан аерылып та торырга мөмкин. Менә бу уңайдан, бәлки андый мисалларын шулай күрсәтү кирәктер ул тәрбияви яктан. Сез ничек уйлыйсыз? Монда бит күрсәтмәү әле ул проблеманың булмаганы турында сөйләми дигән сүз. Юк, булмаган турында түгел, булган битне без беләбез, битен Казан белә инде аны. Ул хәзер дә бар әле теге балалар яшьләр арасында ауя дип йөриләр, галумбари, әллә нәрсәләр бар бит алар. Но без моңар каршы килергә тиеш, потому что күпме кешене һәлак булдылар, күпме егетләр калдылар, төрмәгә киттеләр, үтерделәр аларны. Кирәкме икән моңар кайтырга? Халыкка хәзер яшьләргә әйтсәң крич, алар тагын барачаклар шундай. Менә шул яктан кино бар. Менә хәзер без 3 көнлек ашын уздырабыз. Безнең Биләев дигән егет Ринат шуларга каршы менә сугышып, алар белән каршы эшләп, бүген менә аларга каршы менә үтергәннәрне ачып, ул бойына нең начальник иде. Ул правда халак булды, бүген 3нче көн үлеп китте, Чечняда алган ранадан. Менә шундый егетләр сугышалар бу нигә каршы, бу кешеләргә каршы. Ләкин монда аерып карарга кирәк түгелме икән? Ничек уйлыйсың? Илшат, син инdirekt фикердә, гомумән иҗат белән чынбарлыклы тормышны бәйләргә ярамый, чөнки шул ук Моргенштерн чыккач та күпләр инде безнең балалар моны тыңлап тәртипсезләнә дигәнрәк фикерләр яңгырады. Ләкин асылда бит бу ятмый, тыңлыйлар икән, димәк инде тәрбия җитеп бетми дигән сүз. Бу очракта да фильм белән тормышны чынбарлыкны бергә аерып карау кирәкме? Миңа калса әлбәттә, чынбарлыкның булуы, тарихның булуы ул безнең җәмгыятьтә, безнең илдә үткән ниндидер процессларның нәтиҗәсе кебегрәк булып чыккан нинди хәлләр. Һәм инде мәсәлән шул Моргенштерн алсак та, Моргенштерн үзе килеп чыкмаган, ә Моргенштерн аны тыңлаучы халык тудыра. Шулай ук мәсәлән сүгенүче Сергей Шнурны мәсәлән, әйме? Ул бит үзеннән үзе чыкмый, аңа запрос бар, аңа шундый спрос бар. Һәм безнең бу элеккеге үткән вакыйгалар biz әгәр күз йомабыз икән, без менә үзебезнең теге күкрәк кагып сөйли торган менә үткәннең юкның там киләчәге юк дигән сүз менә нәкъ менә бу темага туры килә торган сөйләшү, чөнки әгәр кеше үзенең артына борылып, чыннан да менә үзенең ясаган хаталарына күз ачып, чын күңеле белән ихластан менә шулай булды һәм мин аңа шулай борылып карый алам һәм әйе шулай булды дип әйтә алам һәм алга таба, киләчәккә таба барырга ниндидер яңа адымнар уйлыйм икән. Менә шундый әйберләрсез миңа калса, дөрес, таза булган җәмгыять була алмый, әгәр алар ниндидер генә яхшылык турында сөйләп үзләре, менә Татарстанда әйбәт кенә булды, нефть кына чыкты, КамАЗ гына төзелде, менә безнең биналар, менә безнең анда ипотека, менә безнең газ, чынбарлык дуальностьтан тора. Ничек мондый әйберне онытып була? Улның бар яхшысы, начары, көн, төн, кара, ак. Берсе-берсеннән була алмый берничектә. Син үзең алыныр идеңме мондый фильмга? Минем өчен бу кызыклы тема түгел, әмма икенче яктан караганда әлбәттә аңларга кирәк. Аның сценарие менә әфәнде бик дөрес шелтә ясады. Реклама булмасын, әлбәттә. Бу реклама булырга тиеш түгел, әгәр без аңлыйбыз, сугыш турында төшерәбез икән ниндидер фильм. Только антивоенный, әлбәттә, то есть сугыш турында, сугыш кызык әйбер дип төшерергә ярамый. Бу беренче мәсәлән кагыйдә, әйме? Бу фильмны алганда без әлбәттә анда күрсәтергә тиеш, там жора күрсәтергә тиеш, аның нинди афәтләргә китергәнен, нинди югалтуларга китергәнен әлбәттә ансыз ярамый күрсәтергә. То что классный теге в козырьках кебек, анда стильный классный фильм, то что кешеләр үтерештеләр, хе-хей, классный, Казан шундый
криминальный класс. Һәм пропаганда булмасын иде беренче чиратта. Ксения ханым, менә сез укытучы буларак, әни буларак үзегездә балаларга чыннан да бүген фильмнар булсынмы, җырлар булсынмы, нидер күренешләр, алар йогынты ясыймы? Әле ул гаиләләрдән киләме? Чөнки без бит инде әйтәбез, барыбер әгәр дә дөрес тәрбия алалар икән, аларга инде мондый йогынтысы булмаячак дип. Чөнки тыеп кына да бит барысында карама, монда кермә, тегесен эшләмә дип кенә дә хәл итеп булмый. Бу шуның белән бәйлеме, ничек уйлыйсыз? Минемчә, һәр буын үзенең уңай һәм тискәре яклары белән килә бу дөньяга. Һәм хәзерге буын, дигән калса, бу киноны, фильмны күрсәткәннән генә нинди дә булса төркемнәргә керергә җыенмас. Чөнки хәзерге буын ул нарцисстлар, алар үз-үзләрен яратучы кешеләр. Күбрәк алар үз-үзләрен кайгыртучы кешеләр. Һәм шуңа күрә дә минем бу очракта, бу мәсьәләдә уйламыйм, балаларга пропаганда булыр дип. Икенче яктан караганда, бу пацан сүзе хәзерге көндә дә популяр сүз булып тора яшьләр арасында. Әгәр балалар, мәсәлән, бу фильмда пацан ул әлеге дә баягы уңай герой буларак биреләчәк дип уйлыйм мин, чөнки аңа каршы куелган ул, мин беләм, чушпан дигән шундый термин бар. Һәм бу очракта пацан уңай герой булса, bir яктан караганда, бу фильмның яхшы ягы да бар. Менә Бодров төшкән брат фильмында бит без беребездә начар якларны күрергә тырышмыйбыз, бары тик уңай якны күрәбез. Ул хәзерге көндә дә Сергей Бодровны без сагынып искә алабыз. Безнең өчен ул бер герой булып тора. Һәм бу очракта әгәр пацан яхшы уңай герой ролендә чыга икән балалар алдына, ул чагында мөмкин. Ләкин минем әйтеп китәсем килә, хәзерге көндә менә әгәр без Илшат әфәндегә бюджеттан акча бүлеп бирсәк, ярдәм итсәк, ул теләсә инде краудфандинглар аша акча җыеп фильмнарын төшермәсә, хәзерге көндә Фатих Хөснинең, Галимҗан Ибраһимның шундый яхшы әсәрләре бар. Шушы татар шагыйрьләренең, татар язучыларының әсәрләре буенча фильмнар төшерелсә, тагын да яхшырак булыр иде. Бу ни өчен бу балалар киләләр кастингка? Чөнки яшүсмерләр өчен, нәкъ менә 13, 14, 15 яшьлек балалар өчен бернинди чараларда үткәрелми. Ул кичкенә балалар өчен бар. Менә нәкъ шушы яшьтә булган балаларга юк чаралар. Шуңа күрә алар анда агылалар кастингка. Кастингка 4000 кеше килгән. Шунда әйтеп үтик әле, безнең видеозма бар, карап үтик әле бергәләп шуны. Съемки у нас будут в Казани, и нам нужно очень много ребят татарской внешности, вот, и корней татарских, плюс колорит. У нас 80-е годы, 80-е, 90-е годы, и, конечно, мне кажется, Набережные Челны колоритный город, люди колоритные. 90-80 елларда элегрәк булган дип әйтәбез, ләкин шул ук вакытта барыбер халык агыла, яшьләр, балалар агыла. Рафил әфәнде, бу күренеш нәрсә белән аңлатыра була. Без бит шул ук АОЕлар буенча да сез белән тапшыру әзерләгән идек. Әле ул романтика дип әйтик, кешеләрдә бетмәгән булып чыгамы бу? Ул романтика бетмәгән дип әйтеп бетереп булмый. Менә карагыз әле, яшь үсмерләр. Алар хәзер кайда? Гаджетта, интернетта, бөтен җирдә. Оларны кайдыр алып чыгарга кирәк, спорт белән шөгыльләндерергә кирәк. Менә мин булдым Лыжня Россиядә, анда меңләгән яшь үсмерләр, менә шундый юлга бара кирәк. Безнең матур киноларда, киноны карасаң бүген, аталар үтерәләр, бүтән анда продажный мент, яхшы мент, менә рәтләй бер дә юк. Менә бу киноны режиссер чыгарса, пропаганда итеп, менә карагыз әле, 5000 кеше балалар яшүсмерләр язылганнар, без барабыз кинода төшергә дип. Если аны ясалар, не итеп, менә балаларның героизация ясасалар, ул дөрес булмый. Монда күрсәтергә, карагыз әле, әниләр җылыйлар, әтиләре үлделәр, шуңа төрмәгә меңләгән кеше китте. И аннан килеп чыкты безнең әниләр, группалар преступный, чалдыклар, жилкалар, шуннан килеп чыктылар бит. Карагыз әле, кирип карагыз әле, любой зиратка йөзләгән бала күмелгән бит шунда яшьләр. Менә шунда бара бу фильм. Бу фильмны менә минем 1-2 яшь кеше белән утырдым Михайловда. Этот фильм будет позор Казани дип бер малай әйтә. Позор Казани ди. Менә шул яктан карарга кирәк. Ләкин сабакларда ала белергә кирәк бит. Мәсәлән, шул популяр булган бригада бумер. Илшат, син ничек уйлыйсың, бригада бумерларның инде йогынтысы нәрсәдә? Алар бит шулай ук бик популяр иде халыкта, ләкин аларның аяныч нәтиҗәләре дә кешене уйландырырга мәҗбүр итәргә тиеш бит. Ну, миңа калса, бригада белән бумер ул все-таки яхшы реклама кебегрәк ничектер.
барды. Ну, то есть финалына карамыш анда бүтүн алар халек булып биттилер ахырдан. Ансы режиссер тарафынан дөрес уйланылган ход булды дип уйлыйм, әмма бригада булып кыланып йөрүчеләр дә күбәйде. Алар шикелле киенеп, алар шикелле сөйләшеп һәм монда чыннан да бу фильмның бит инде нигә без сөйләшәбез, аның кызыгы да шунда, что бу, куркыныч шундый юл, куркыныч юлга басу һәм монда ниндидер акча артыннан гына, тамашачы артыннан гына куу дөрес булмаячак. Монда ниндидер тирәнрәк фикер йөртү алып барырга кирәк. Бу фильмны ясаучыларга, мин белән фильм ясаучы буларак, аларга менә мондый фикерләрне җиткерү, опросларны җиткерү бик зур дөрес дәрәҗәдә булырга тиеш. То есть ул тамашачылар тарафыннан гына түгел, комментарий тарафыннан гына түгел. Әлбәттә, моны күп кешегә кызык булачак. Моны ниндидер зуррак кешеләр аларга җиткерсә, чтобы алар дөрес фикер итеп алып бардылар, ниндидер сценарийны үзгәрттеләр, бәлки кирәк булса инде. Шундыйрак сөйләшү алып барылырга тиештер ди. Әмма мин ышанам, что алар акыллы кешеләр һәм алар җаваплы үзләренең эшләгән эшләренә. Ксения ханым, монда бит әле шул ук татар мөнәсәбәте дигәндә төшенчә килеп чыга. Казанга бәйле булгач, татарларга бәйле булгач, инде шулай ук татарлар белән бәйле булган фильмнар булай да ил күләмендә булсымы резонанс тудыралар. Монда да әле һаман кастинг кына башлаган этапта да инде халык канәгатьсезлеген белдереп тагын татарлар турында шундый фильм төшерәләр һәм тагын ниндидер мөнәсәбәт, ниндидер образ туа башлый. Менә бу уңайдан да әле безгә мөнәсәбәт үзгәрмәсме? Миңа калса юк, менә мин үзем Татарстандан читкә чыгып киткәч күрәм, күп кенә кешеләр татарлар турында һаман да ниндидер кыргый халык дип уйлыйлар. Әгәр татарлар шушы ил күләмендә экранга чыкса, миңа калса бу бер яктан яхшы, чөнки нигә без үзебезнең үткәнебездән качырга тиеш? Ул качырга тиеш түгел, халык белергә тиеш бу әйбер турында. Чөнки бу бит безнең үткәнебез, тарихыбыз, үзенең үткәнен, тарихын белергә тиеш. Нинди булса да, аянычмы ул, начармы ул, белергә тиеш без аны. Һәм әлбәттә инде начар яктан чыкса да, яхшы яктан чыкса да, бу татарлар өчен бер алга таба бер адым да булып тора. Әлбәттә инде мин әйтеп киткәнчә, менә шушы бары тик уңай герой буларак чыкса, яхшырак булыр иде. Миңа калса бу фильм чыгарга тиеш, мин бу фильмга каршы түгел үзем. Менә чыннан да максатлары нинди булган икән әлеге фильмны төшерүчеләрнең, режиссерларның һәм авторларның бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңалыклар телеканалында Тояны.с тапшыруы фильм турында сөйләшүне дәвам иттерәбез. Лопцана дигән шартлы исем белән барган әлеге фильм һәм безгә рекламадан соң килеп кушылды Алмаз Нургалиев. Алмаз, синең мөнәсәбәтне беләсе иде. Син ничегрәк карыйсың мондый фильмнарга, 90нчы еллардагы җинаятләрне кемдер әйтә, геройлаштыру, бу популярлаштыру ди, килешәсеңме? Сценарийсын күрмичә бит Алмаз, бер нәрсә дә әйтеп булмый. Беренчедән сценарийсын карарга кирәк. Ник дигәндә инде үзебезнең тарих дип әйтсәң зурдан кулып әйтеп булыр. Төрле менә чит ил фильмнарын алабыз икән, яки инде Россия фильмнарын алабыз икән, яки Татарстан фильмнарын алабыз икән. Төрле сюжетлар булды. Кайдадыр шундан да, мәсәлән, Баратны алабыз икән инде, анда күргән мөмкин. Ниндидер романтик ниндидер бер шалымнар да бар. Һаман да шул ук менә Крестный отец, яки инде башка фильмнарны алабыз икән, Бригаданы алабыз икән. Мин аларны әйтмәс идем, ниндидер бер популярлаштыру. Нәкъ менә киресенчә, анда без фильмның ахырына хәтле карап, фильмнарның ахырына хәтле карап җиткерәбез икән, без күрәбез. Мондый тормыш бары бер җүнелеккә алып бармый дигән. Ихтияҗ бармы мондый фильмга гомумән? Әгәр дә сценарийны хәзер без икенче планга куйсак, ихтияҗ бармы? Халыкка кирәкме мондый фильм? Миңа калса, Алмаз, без белергә тиеш. Монда бит тарихтан нәрсә бар. Biz tarixтан чыгып, үзебезнең хаталарны ясамаска өйрәнәбез. Әгәр дә ул дөрес форматта төшерелә икән, дөрес итеп сценарий язылып төшерелә икән, нигә ул булмаска тиеш? Менә шул тарих дигәннән, Рафил әфәнде, сез әйттегез, 90нчы елларда ул вакыйгаларны барысы да белә дип. 90нчы еллар балалары нинди булган, нәрсәсе белән аерылып тора алар, һәм аларның менә чынбарлыктагы тормышын күрсәтү сезнеңчә нәрсәсе белән куркыныч булырга мөмкин? Мин нәрсә дисем килә, менә экранда күрсәтә башлар,
Ssenari менә bir егет акыл айтты бит инде, сценарийны белергә кирәк дип. Сценарий буенча күрсәтәләр, карагыз әле, нинди крутой егетләр, бөтен шәһәрне кулда тоталар, булдыралар. Тегесе бусы, алар бит дөресендә башладылар, башта аракы эчмибез, тәмәке тартмыйбыз, спорт белән шөгыльләнәбез дип. Аннары бандитлар килеп чыкты битне, шул көчле бандитлар. Если без шуны яхшылык ягыннан күрсәтсәк, романтик ягыннан, мин уйлап торам, безнең там бандиты дип Татарстанга кунаклар да килмәячәк бик артык, ансы да килеп чыга. Аннары яшьләр дә кирип китергә, может, монда карап, без күрсәтергә тиеш, былый яшәргә ярамый дип күрсәтергә тиеш. Шулай булса ярый. Аннары менә анда әйттеләр, татарлар Татарстан дип. Ул безнең бандаларда 50-гә 50. Анда татарский, менә Нижегородта татар дигән бер банда бар иде. Анда татарлар белән урыслар, чуашлар бөтенесе бар. Поэтому bu şi tatar kinosu түгел бит инде, bu Татарстан турында. Монда кем генә юк бу кинода. Мин уйлаган буенча бу киноны, хәзер цензура юк инде. Акыллы гына режиссерның башында акыллы сүзләр керсә, яхшы булыр иде дип уйлап торам мин. Без бит нәкъ менә шул сабак алу турында сөйләшәбез, Рафил әфәнде. Әгәр дә моның менә шундый күренешләрнең ахыры куркыныч тәмамланырга мөмкин дигән өлешләрне күрсәтсәң, бу начар күренеш түгелдер бит инде сезнеңчә. Кеше аңлый башламасмы? Барханариялар, пожизненно утыралар, безнең ана Соликамскида утыралар, аннары Оренбург областында утыралар. Менә нәрсә белән бетерәләр алар, шуны күрсәтергә кирәк. Төрмәләргә кирип күрсәтәләр, менә утыралар, патшаны наши сидят дип. Менә шул ягында күрсәтәсе иде аны. Теге урамда җырлап йөргәннәрне, кычкырып йөргәннәрне күрсәтмәсен инде. 90-нчы елларда инде әле дөньяга килмәгәндә балалар дип әйтик, яшүсмерләр, алар әлеге кастингка барды. Илшат, син ничек уйлыйсың, бу бар тик ниндидер модага ияреп кенә аларның кастингка килүеме? Әле алар чыннан да бераз кызыксынып, инде нәрсәләр булганын өйрәнеп, чыннан да менә тарихка кирип каласылары киләме икән? Миңа калса 2000 елдан соң яки 90-нчы еллардан соң даже туган кешеләр, аларга кадәр булган вакыйгаларның 50 яртысында белмиләр, миңа калса күп кеше гомумән ишеткән юганын турында, яки шундай теге сүз арасында әти-әниләре сөйләгән булса гына, әмма чынлап кызыксынып, теге тарихчылардан кала яки ул вакыйгаларга кагылышлы булган кешеләрдән кала, яшьләр миңа калса аны белән гомумән кызыксынмый, һәм алар өчен бу просто мөмкинлек, теге үзләрен табырга, теге вряд ли монда катнашкан актерлар, яшь актерлар, алар ниндидер менә тарихка күз атабыз дигән андый фикерләр белән бармыйлар анда. Бу просто теге Жора Крыжовникның исеме, бу булачак сыйфатлы сериал, бу булачак сыйфатлы контент, һәм ул ясалачак Татарстанда. Һәм теге белмим, презентациясе ничек үткәндер, әгәр ул булса, мәсәлән, Острые козырьки да, Гай Ричи анда стилендә ясалган булса, теге вряд ли аны хәзер теге элеккегә кайтып бригада кебек ясарлар бит инде. Исторически шундый нидә катнашу үзе бер кызыклы әйбер на самом деле. Бу бит инде сез аңлыйсыз, что бик фактурный история. Әгәр миндә бу идея турында миңа гына 4-5 кеше моны тәкъдим итеп, бу идеяны миңа сценарийлар җибәргәннәр дә булды. Мин хәзер исемнәрен төшерә алмыйм, күннәр миңа сценарийларны отты, әмма шуннан да бу күптәннән инде 10 ел элек бик актив сөйләшелә торган бу темадан фильм ясыйсы дигән күптәннән эшләнә торган эш бу. Просто Жора Крыжовников һәм аның продюсерлары беренче булып алына алды. Алмаз элеккеге сорауга әйләнеп кайтсак, без рекламага кадәр инде шул ук милләт темасында күтәргән идек. Гадәттә бит татар фильмнары турында инде федераль дәрәҗәдә зур тавыш куптаралар. Инде моңа булган кадәр фильмнарда да һәм монсы да әле фильм төшерә башлаганчы ук инде зур каршылыклар тудырды. Ни өчен татар фильмнарына шундый мөнәсәбәт икән? Шул сорауга җавап бир әле. Беләсеңме, Алмазмы, мин бер 64-нчы елда төшерелгән Моабит дәфтәреннән башлар идем сүземне. Муса Җәлил турында фильм, СССР күләмендә төшерелгән фильм, һәм ул шуннан да бик яхшы сыйфатлы. Һәм дә монда бу фильмда режиссер ярдәмчесе Муса Җәлилнең кызы Люция. Нәрсәгә бу сүздән башладым? Безгә бәлки игътибарлы булырга кирәктер. Һәм дә türlü situatsiyalar bular, sözde yok. Filmde düşürələr, sözde yok. Son arada düşürülən filmlerde sıfatına kilgəndə, benim de ssenari sıfatına, iştelik sıfatına kilgəndə mənə oxşamağan eybirlər bik küp buldu.
Нәрсәгә бетәсем килә, менә мондый мөмкинлекләрне без кулдан чыгындырырга тиеш түгелдер бәлки. Ник дигәндә без монда төшерттермәдек дип Казанда. Аны барыбер каядыр төшерәчәкләр. Рязаньмы, Уфамы, каяда булса, Нижний Новгородмы дигәндәй, аны каядадыр төшерәчәкләр. Ләкин без монда бездә төшерәләр икән. Без моны инде ниндидер күпмедер дәрәҗәдә контрольдә тота алабыз. Безнең авторларыбыз бар. Әлеге вакыйгалар турында, әлеге шыр турында бик күп информация туплаган, мәгълүмат туплаган авторларыбыз бар. Алар белән ничектер бәлки контакт урнаштырып булыр. Һәм шул ук Рафил әфәнде менә ситуация белән турыдан-туры таныш кеше дә бар. Бәлки алар белән дә ниндидер консультация үткәрергәдер. Әлбәттә. Сүздә юк. Режиссер да ул яшь кеше, Крыжовников, миңа да инде ул бик ошый торган режиссерларның берсе. Ләкин ул безнең шыр кешесе, бездән дә яшьрәктер әле ул, мин белеп бетермим аның яшен. Ул белеп тә бетерми. Казанда нәрсә барган? Әлбәттә без аны таныштырырга тиеш. Әлеге вакыйгалар белән, әлеге теге сценарийга бәлки ниндидер үзгәрешләр дә кертеп буладыр. Рафил әфәнде, сезгә мөрәҗәгать итмәделәр? Әйе, мөрәҗәгать итмәделәрме әле шундый тәкъдим белән? Юк, әйтмәделәр. Мин менә режиссерга нәрсә кирәк. Күрсәтәсе бөтен мәктәпләрдә акча җыялар. Күрсәтәсе 4-нче, 5-нче, 6-нчы класс балаларын ач калганнарын, әтиләре, әниләре мәктәпкә биргән акчаны җыеп талап алып киткәннәрне. Күрсәтәсе бу кинода җылап утырган әниләрне балаларын күмгән вакытта. Менә шуны күрсәтәсе, менә шуны күрсәтсә, бераз кеше уйлары кирәк безгә бу юкмы дип. Әгәр дә сезгә тәкъдим белән чыксалар, шул ук консультант булырга һәм фильмда ничектер үзегезне, фикерегезне дә әйтергә дип ризалашыр идегезме? Ул бит пионерлар ничек әйтәләр? Готов, всегда готов дип әйтәбез. Бездә пионер бит инде. Илшат, ничек уйлыйсың, фильм чыкканнан соң да шундый зур резонанс булырмы? Әллә инде барыбер тынырда, ничектер гадәти башка фильмнар арасында инде шундый үзенең гадәти урынын алырмы икән? Миңа калса, татарларга яки Татарстанга кагылышлы нинди генә темага төшерелмәсеннәр, аның тарихына кагылсынмы, аның киләчәгенә кагылсынмы, Татарстанда бик тыныч кына Европадагы шикелле, әллә нинди темаларга төшерелгән фильмнарга тыныч кына карый алмаячаклар, чөнки татарларның барбер утра ул теге Татарстанда да комплекс ниндидер шуның неполноценности, һәм инде безнең элегелектән менә Тукайлардан, менә кичә генә әтим белән сөйләшеп утырган идек, менә Тукайлардан башлап, әллә кемнәрдән башлап безнең матур якны гына күрсәтеп килү дә ул безнең инде менталитетыбызга ниндидер шундый чыннан да эз калдырып, шулай итеп безне бузып бетергән, һәм без чыннан да уйлыйбыз, менә дөнья ак кына, шул яктан гына тора дип. Һәм әгәр ниндидер урталыкка, чынбарлыкка таба юл тоту була икән, безнең шул каршылык килеп чыга. Шул Зөләйха белән мәсәлән дә, шул бүтән фильмнарны алсак, Зөләйха күзен ачаны күздә тотам инде. Һәм бу фильмнан соң миңа калса бик каты раскол булачак җәмгыятьнең икегә. Берсе ошатачак аны сыйфатлы фильм, һәм анда әйтелгән акыллы ниндидер сабаклар өчен, икенчеләре күрәчәкләр бу фильмда бары тик начарлык һәм татарларның Казанның начар рекламасын һәм шулай булмаган, шулай булырга тиеш түгел, шулай күрсәтергә ярамый дигән элекеге вот шундый кадимчеләрнең фикерләре туачак. Һәм миңа калса, бу бер яктан караганда нормально, нишләтәсең инде? Ну, кешене үзгәртеп булмый. Икенче яктан, менә минем передача башында әйткән сүзләремне яңадан әйтәсе, что безгә артка борылып, әйе, шулай булды, һәм без менә бу фильм аша шулай булды дип үкенеп, чистарынып, алга таба барырга ниндидер көч алачак. Тарихтан кочарга ярамыйдыр. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Рафил әфәнде, 90-нчы еллардагы менә бу криминаль тормышны һәм фильмнарда төшереп булсынмы, башка яктан күрсәтүдә нәрсә таянытасы булып тора? Ничек кенә булса да 90-нчы ел безнең горурлыкны үстерми инде ул, менә 90-нчы еллар үстерми безнең горурлыкны. Шуңа күрә Татарстанны мен тавырда әйтәсем кирәк. Без күрсәтергә кирәк әле бит ул киноны ясарга могут теге менә татарлар шундый дип. Әйтәм, мин тавырда әйтәм, анда татарлар түгел, бөтен милләт бар иде ул группировкаларда. Шуңа күрә бу киноны ясасалар, шигырь инде ул туктатып булмый инде хәзерге дөньяда. Но мин уйлаганча бу укый торган китап яхшылыкны күрсәтергә кирәк. Менә җиңелделәр бу бандылар. Ул бандыларны бетерделәр бит концерт концов. 90-нчы елларда, 2000-нчы елларда чыкканнан аларын тоже бетерделәр.
Менә шул ягын күрсәтергә кирәк. Менә егетләр кая барып чыгасыз дим. Дөрестән дә шулай, барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән бүгенге әңгәмәдә катнашканыгыз өчен. Сау булыгыз. Фильмга каршы килүчеләр дә, инде аны түземсезлек белән көтеп торучылар да күп. Экраннарга чыкканнан соң да әлеге фильм зур кызыксыну уятырмы? Ансын инде вакыт күрсәтер. Исәнлектә күрешергә язсын.